Ekrandагы вакыйгаларның күбесе кадр артында кала. Шул исәптән безнең иҗат төркеме белән бергә җыелып, съемкага чыгуларыбызда. Артистлар тормышы да искәрмә түгел. Уртак юллар, гастрольләр, кемнең кем икәнлеге сәфәр чыккач беленә диләрме әле? Шул гастрольләрдә гаилә учакларына нигез салынган парлар да бар. Бүгенге геройларыбыз Рифат һәм Диләрә Зариповларның тәүге күрешүләренә үзләре гыйлем алган Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институты диварлары шаһит. Хатирәләрне яңарту өчен нәкъ менә бирегә килергә булдык. Шушы бинага, шушы уку йортына килеп керүгә хатирәләр кичәге кебек яңара, дидең Рифат. Нинди хатирәләр яңара икән Рифат Зариповның? Монда шуннан да хатирәләр яңара. Монда һәрбер стенасы дип әйтим икән, инде һәрбер урындык миңа алар ничектер бер тарих, үткән, менә әле бүген дә килеп кердем дә, шуннан да мин янәдән шушы шырга, шушы үткән 10 ел үтсә дә, шушы вакытка кире әйләнеп кайттым. Монда үткән шәхесләр менә артта күреп торасыздыр. Андагы шәхесләр күбесе инде безгә менә шушы залга килеп, шушы аудиториядә безгә дәрес биргән шәхесләр алар. Без алар белән күзгә күз карашып сөйләшкән, оралашкан. Һәм инде Диләрәне дә, тормыш иптәшен дә нәкъ шушы институт культурада очраттым. Үзебезнең гастрольләрне, концертларны башлап җибәргәч, гомумән Татарстан, Башкортстан, татарлар сибелеп яшәгән җирлектә концертларны куя башлагач, үзең генә барып концерт куеп булмый бит инде, барыбер кирәк аның музыканты, биючесе дигән шикелле. Таһир абыйга килдек. Сәйдәш ансамблена. Данлыклы ансамбле барсы да белә. Таһир абый әйтә, күп инде биюшләр, Аллага шөкер, бар ди, алар барсы да укыйлар, студентлар. Ярар, син укып бетереп чыгып киттең. Аларга бит әле белем алырга кирәк. Кирде ул безгә 2 пар биюче, 2 кыз, 2 егет инде. Анда Диләрә дә булган инде. Беренче безнең белән Диләрә чыкмады. 19 сентябрь беренче концерты Рифатның белән. Көндә бергә, көндә концерт, бергә эшлибез. Без биебез. Шундый күңелле гастрольләр иде безнең. И менә шулай көндә бергә булгач, кавышып бергә Аллаһ Тәгалә безне кавыштырды. Мин аларга йөкләп куйган идем. Син үтекла, син җый, син кара дип, менә шуннан ул шушы әйберләрне бер сүз белән тыңлап эшләп китте. Мин аны читтән генә күзәтеп кара бердем инде. Митем кара, берләп карасам, ул миңа кем инде? Биергә килгән, аның эше бию дә, үзенең киемнәрен карау. Бу ярар дип ризалашып, өмет бар монда дип, үземә сразу киртләп куйган идем. Әйтәләр бит, тормышта кешенең кем икәнен беләсең килсә, юлга чык, 7 көннән билгеле була дип. Менә без бер 10 ай буе бергә, көндә бергә йөрдек тә, шуннан да мин шунда күңелгә керде ул Диләрә. Бу шуннан да минем кеше инде дип уйладым. Менә шуннан соң концертлар төгәлләнгәннән соң мин тәкъдим ясадым аларга үземнең туган көнне. Зирәк тырыш хатынлы булу Аллаһ Тәгаләдән бүләк. Рифатка туган көнендә шундый кадерле дәүләт насыйп була. Икесе дә иҗат дип канатланган пар читтән караганда гел җыр моң бишегендә тибрәлеп, рәхәт кенә яши сыман. Әмма ул бишекнең нигезендә һәр икесенең дә нәрсәне дә булса кырыйга куеп торып, гаилә бөтенлеге өчен күңел түрендәге хыялларның кайберәүләреннән баш тарту ягы да бар. Ул безнең белән 1 ел эшләде дә, шуның белән моннары бәби тапта инде все. Шуның белән иде. Кызганычка каршы бик биисе килсә дә, канатлары киселде инде аның. Үпкәләмиме соң үзе канатлары киселгәнгә? Үпкәләмиме дип ансым мин теге кешенең эшен ярып карап әйтә алмыйм инде. Юк та дигән була, әйдә дигән була. Ансым бер үзе генә беләдер инде. Менә минем үземнән дә минем яраткан, теләгән һөнәремне яуып куеп, юк, менә эшләмисең, менә булай гына дисәләр, миңа да ул авыр булыр иде. Аларга да авыр булгандыр инде улай берне. Ул бит инде бала чагыннан ук, бәләкәй чагыннан ук бию түгәрәкләренә йөргән, Түбән Камада бию ансамбльләрендә биегән, монда биюче булам дип килгән дә, укырга да кергән биюче булам дип алып та киттем. Кәүгә дә чыкты, бала да тапты да биемиде. Киртә куйган соң булып чыга түгелме соң? Шулайрак кебек килеп чыга инде. Ну,
баланы бит карарга кирәк, бала тәрбияләргә кирәк. Гаиләдә икебез дә гәр чыгып чабабыз икән инде, ул бит инде белмим инде. Балага узгач, әзгә депрессия булды инде. Чөнки гастрольный тормыш ул бит инде шундый гел темптаж, хәрәкәттә, монда уже өйдә утырасың, бер кая чыгып булмый, авыр кичердем беременностьны, шуңа күрә гастрольдә йөрмәдем инде. Аннары ислам туды, ислам мине битте инде. Гастрольләргә хәзер чыгасың киләме? Кай вакытта килә, но Рифат гастрольләре башлаганчы без бит инде әзерләнәбез. Мин биючеләр белән әзерләнәм бит инде. Шул очракта мин кабутта гастрольгә барып килгән сыман кичерәм инде үземне. Бергә биегәнегез бармы? Бергә биегән концертлардан тышмы бу? Или концерттан? Концертларда һәм концертлардан тыш. Концертларда биегән бар, концерттан тыш алай биегән юк алай. Юк. Шундай ниндидер бер мәхәббәтле, романтик кичәләр оештырмыйсыңмы соң? Биюгә чакырып диләр әне. Теге кем әйтмешле, уйларга да куркыныч, мин аны уйлаганда юк. Бәлки бу минем хатадыр. Бейсе килгән кешенең күңеле шулай әйтәдер. Менә моны эшләп карарга кирәк икән әле. Бәлки бу уйлары тора бара чынга ашар. Рифат күңеленә кергән ниндидер хыялый тыелган максатларны да гаиләсе, хәләле өчен тормышка ашырырга тырыша. Ике арада ниндидер ясалма кыйммәтләр юк. Ир-егет чәчкәләр белән кайтып керә икән, бармы бар өчен генә түгел, йөрәгендәге хисләрен җиткерүе. Йорт салырга алынса, анысы да ихлас ниятләрдән башлана. Кемдер күрсенгә эшләнми бу эшләр. Киресенчә, Рифат безнең иҗат төркемендә бик кыенсынып чакырды яңа йортларына. Мактанмый, шапырынмый, тыныч кына әллә кайчан уйларына уелган сүрәтне чынбарлыкта булдырган чаклары. Йортларының аерым бер ярату белән эшләнгәне әллә каян күренеп тора. Рифат Зариповның әнисе шушы йортны төзегәндә бер кадак та какмадың инде улым дисә дә, әлбәттә бу гаиләнең уртак хезмәт җимеше. Рифат, кадак кагу дигән эш күңелгә салынганмы синең? Әти тарафыннан өйрәттеме андый эшләргә? Әти өйрәтте инде, авылда үскәч мин барсында, көтү көтәргә дә, тракторда йөрергә дә, кадак кагырга да барсында белеп үстем. Но менә вакыт тими, һәр эшнең үз остасы эшләсә, әйбәтрәк тә була, матуррак та була. Сыйфатлырак та була. Шуңа күрә генә ул. Но мин тоже бер кадак какканым бар монда. Кактыңмы? Кактым берне түбәгә. Ансында түбәгәдер әле? Түбәгә кактым, әйберсен. Шушы йортның проектын бергәләп уйладыгызмы диләр белән? Бик матур эшләнгән чөнки субханалла. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бергә инде, бергә, аның белән бергә киңәшләшеп, әйдә шулай итәбез, әйдә булай итәбез. Минем хыял бар иде, бөтенләй агачтан, матур гына, бәләкәй генә булган бер йорт күтәрергә. Диләр аның таштан теләде инде, менә басы диләрәсә булсын дидем. Ул идә күбрәк тора, шуңа күрә инде мин гастрольләргә миңа төрлесе туры килә. Монда аның кулы керде. Монда бергәләшеп, җыелып, сөйләшеп утырабыз, кич утырабыз, әниләр килә, туганнар килә, бергә бездә җыелып, бөтен балалар, оныклар дип әйтик инде, мунчага җыелабыз. Монда шул. Шушы эш ир туган бергә җыелып, нәрсәләр эшлидерегез? Әти-әнидән нинди тәрбия күреп үстегез? Бөтен гадәти авыл балалары нинди тәрбияне күреп үсә, без дә нәкъ шуларны күреп үстек. Тәпшиккә инде шул иркәләргәрәк тә бәлки булганмындыр инде, ул хәтта эштә җикмәделәр инде миңа. Ну бөтенләй эшсез дә тормадым, минем үземнең куелган вазифалар бар, мәктәптән кайттым, малларны карарга, ашатырга, чертергә, печәнен саламын, тигезен, монсын, менә шундый әйберләр. Әни эштән кайтуга, хәтта идәннәргә хәтлек минем юып чыгару дигән әйберләр, ул минем искә куелган, чөнки безнең гаиләдә кыз юк, малайлар гына. Кыз эшендә кемдер эшләргә тиеш бит инде, әнигә ярдәм итү миннән, ансында минем. Менә шушы йортны эшләгәндә бөтен хыялларны чынга ашырып бетереп буламы? Уртак фикергә килеп, иң мөһиме. Теге абый салагында гына 7 тапкыр талаштык инде без, конечно, но барыбер килеп була инде, килдек бит әле менә. Әкрен-әкрен җайлап кына инде. Аллага шөкер, шулай әкрен генә эшлибез, әкрен генә яшибез. Әкрен-әкрен генә керәбезме соң? Әйдәгез рәхим итегез, әкрен шәпләп керик, әкрен түгел. Җайлап кына керик, бисмиллаллаһ әйтеп. Үчтән әшипиләребез дә бар. Рәхим итегез, әйдәгез. Махсус тапшыру исеменнән. Уңайлылык һәм тыйнак затлылык.
Зариповларның бусагасын атлап керүгә, сез биредә хөрмәтле кунак дигән мөхит тыйымлана. Бер артык әйбер дә юк монда. Һәр нәрсә уйланылып, белгечләр белән киңәшләшеп эшләнелгән. Бу бәрәкәткә акрынлап, адым арты адым килә гаилә. Иң әүвәл гади бүлмәдән, аннан 3 бер туган, бер фатирдан, бер җирлектән башлаган юл. Шушы 3 җирлек бер фатирга сыйышып яшәгәнсез килендәшләр белән. Әрләшмичә, сүзгә килмичә, ничекләр яшәп бетергән икәнсең ул? Бик әйбәт, яхшы яшәдек, Аллага шөкер. Без бер-берне ишетеп, тыңлап, сабырда булдык. Алар бер-берсеннән җиктер тоже менә туганнар кебек, бер туганнар кебек яшәделәр. Диләрә инде бәләкәй килен булгач, алар анарга киңәш буенча да ярдәм иттеләр. Диләрә үзе белгән, аларга ярдәм итеп, алар балалар, аларда бит әле 4-3, 2 бала, һәрберсендә алар балалары белән карашып ярдәм итеп, бер-беребезгә менә шушындай итеп яшәдек түгел инде, яшибез шушылай да. Теге без чыгып китсәк тә бергәме, аерыммы, без барыбер бер гаилә булып яшибез. Бездә юк, безнең әти-әниләрдән килгән тәрбия ул. Теге бергә булыгыз, сез 3 туган, сез бергә булырга диш, бергә булырга диш. Ул әйбер безгә салынган, без ул әйберне, менә минем уртан Шилгиз абый әйтә, урыс әйтмешли, без подводный көймәдә. Без моннан барыбер берничә без барыбер бергә ошыймы, ошамыймы, талашсак та фикерләр барыбер шул фикергә килеп, шушы туганлык җебен үзмичә, нык булып, нинди генә ситуациядә барыбер бергә булып, бер йодрык булып калырга дигән безнең тормыш девизы бар. Без анарга, без ул барьерны чыга алмыйбыз, без аны китә алмыйбыз. И без аны уйламыйбыз да аның турында. Рифат ул кечерәк бит инде бездән. Но анардан карамаганда, карасаң да, как бы без ул безгә начальник кебек, ул безгә начальник, җитәкче ул безнең. Без шуның өчен бездә андай әйбер юк эш вакытында, чтобы әйтергә, Рифат ул бездән кечерәк, ул безне тыңларга тиеш, или тегелай бай дип. Аның ише әйберләр юк. Эштә дә бергә, юлда да бергә, без кайткач та бергә, гел бергә була инде ул төрле хәлләр. Но без хәл итәйек, шул кайткан көнне хәл итәйек. Без иртәгә, икенче көнгә анда калдырмый идек. Шул көнне кайтайык та бер кухня бит инде безнең. Кереп утырайык, чәй эчәйек, ашыйк та, и шунда бер-беребезгә үзебезнең плюсларны, минусларны сырада әйтеп, нәрсәдер эшләргә, менә монда синдер эшләмәдең, монда синдер эшләмәдең дип, и без һәрберебез үзебезнең гаепне таный идек, әйтәйек, юк дип киреләнмәйек. Кем гаепле, шул гафу итенә. И шуннан соң икенче көнне штук улай бер кабатланмый, и хәминде. Җайлыгын эшләп китәйек, шулай. Братның көтү көткән нарат сезгә кагылмый инде. Юк, андай бер юк. Менә миңа ярдәм кирәккәндә алар шаптырып килә, аларга ярдәм кирәк булганда мин шаптырып киләм. Бездә юк. Бу акча синеке, бу машина синеке, бу иминеке, бу исинеке дигән бер юк бездә. Менә 3 братта. Кирәк икән беребезгә берсен алабыз. Кирәк икән миңа ярдәм итәләр. Кирәк икән улабыйга ярдәм итәбез. Бездә юк андай бер. Бурычка бирдем, ул бурычын кайтарам, андай бер юк бездә. Бездә бурычка бирү юк. Бездә бирдең. Рифатның истәл кагып, алай кат итеп әйткәне юктыр аның, әйме? Белмим алай. Сезгә күрсәткәне юкмы? Кирәк вакытта без барыбыз да истәл кагып та күрсәтергә мөмкинбез. Миндә, авыйда, Илдус, Рифат та барыбыз да. Әти дә, әни дә. Бездә шуның аркасында безнең тәртип тә шуның өчен барда үз урынында. Менә без шулай эшне башлагач, туганнар белән күчеп яши башлагач, менә шушы тирә-юндәге олы яшьтәге олпатлы хәтта кешеләр дә миңа киңәш итеп әйттеләр. Рифат, син нәрсә инде? Кем туганы белән эш эшли? Максимум 1 ел акча бүлешеп, сугышып, талашып бетәсез. Менә хәзер хәтта шушы әйберне миңа әйтеп киләләр. Булмый. Мен Казанга күчеп яши башлаганга 16-17 ел булды, туганнар белән бергә яшибез, Аллага шөкер. Менә азагын күрерсез әле, менә тегеләй әйтерсез әле, менә бай һаман шушы сүзләрне әйтәләр. Ул кешеләргә мин уже карыйм, сез бу әйберне көтәсезме әллә дип сорыйсы килә. Теге менә ничектер теге. Менә без туганнар белән булай яшәмибез. Без сез яшәмисез икән. Сез шулай, без алай түгел, Аллага шөкер. Мин аларга әйтәм, сез дә менә шулай яшәгез. Я, мин аларга шалтыратмыйм да, мин аның белән яшәмим дә. Ул гаепле булса да, синең дә гаеп бар димәк дип. Менә миннән ул кешеләргә дә шулай киңәш үземнән чыгып кына әйтәм. Ну, алар барыбер мине, әле бу сезнең башыгына, әле менә күрерсез әле. Менә Аллага шөкер, әлхәмдүлилләх, күрергә язмасын, менә ничек ниятләдек, ничек яшибез, шушылардан Аллаһ Тәала аермасын, безгә үзебезнеке җитә, кешенеке кирәкми.
туганнар бердәмлеге купшы сүзләрдә түгел бу гаиләдә. Ул буыннардан буыннарга тапшырылган аманат. Әти-әниләре үзләре шушы кадерле хисләрне якыннарыннан алган. Хәзер тамчысын да исраф итми дәвамчыларына тапшыра. Эш егетне барыбер әти-әни кечкенә вакытыннан ук гаилә башлыгы булырга хәзерләп үстерә бит инде. Нинди гаилә башлыгы алар бүгенге көндә? Бигрәк тә Рифат. Рифат хәзерге вакытта бик яхшы әти, бик яхшы ир диләргә, безнең өчен бик яхшы ул, туганнары өчен бик яхшы энекәшләре, бик ярдәмне ул инде кешеләргә, бик кеше күңелле, уңган, булдыклы, тырыш, үҗәт булдырырга, анарга, бөтен җиркиләргә барда килеп торырга. Ул бәләкәйдән наскины сырык килмәсә дә мәктәпкә китмидер, шул сырын китереп китәдер. Соңга калды бетәсең бит инде дә, машина бетерәдер. Мен сырык килеп торгай. Наскиның да сырлары килеп торгай. Хәзер дә шундый. Рифат абый, менә җырга сәләт кемнән бирелде икән? Күбрәк. Ул бәләкәйдән үк йырлыйдыр инде шулай. Мин инде шул әзгенә булса шунда гармонда тавыш чыгарадыр инде. Үскәндә әтиегез дип үстердегезме? Әниегез сүзе дип үстердегезме? Әтиегез дип үстердем инде. Менә әтиегез каштан кайтса, кирәгезне бирә диядерем. Хәзер мине кашакта тыңламыйлар бит инде, балалар бит инде. Элек бит эштә күп. Балаларга эшләтергә дә бит күп. Бакчалар, ниләр, маллар күп. Бу кайткач әйтәдерем инде. Әйт инде бер сүз тегеләргә. Малайлар, әниегезне тыңлагыз. Битте. Шул бер сүз барсын да тәртипкә салган димәк. Тыңлыйлар, малайлар тыңлар. Һәм башка бер сүз әйтмидер. Киленгә нинди мөнәсәбәт? Нинди килен ул? Уңган, булган. Без диләре белән килен белән кайнана кебек тормыйбыз. Без бөтен килен белән, эш килен белән без әниле кызлы кебек торабыз. Шундый алар безнең бит ниләребез юк иде, кызларыбыз юк иде бит инде. Алар безгә кызларыбыз урынына килделәр. Алар миңа кызларым кебек булдылар. Без бөтен серләребез уртак, безнең уртаклашабыз, сөйләшәбез, эш булса да, ни булса да, кай хәсрәт булса да, бөтенсен. Әле мин малайларга әйткәнчә киленнәр белән сөйләшәм, аларга зәман иттем күбрәк, алар белән сөйләшәм инде. Ике арада көнләшүләр бармы? Ир белән хатын арасында беләсез. Чикте бит икән, монда диләре дә булса бара инде. Юк инде. Ну, башта әйтит. Их куанып тора инде. Башта бары көнләшә идем, әлбәттә, чөнки, көнләшмәсә булмый бит инде, нәрсә инде ул. Көнләшмәсәң яратмыйсың кебек килеп чыга бит. Әйе, дөрес. Шуңа күрә, һәм нормально. Көнләшмим. Көнләшерлек диләре миңа сәбәпләр бирмәде. Ул менә мин беренчедән уйлыйдым инде, очрашкан кызлар күп булды инде ул минем. Мин әле диләре белән танышып, ул бездә бии башлаганда да, мин аның белән очрашып, концертларга гендә дә минем очрашып торган кыз бар әле. Мин аның белән киңәшләшәдерим, нәрсә бирим, нәрсә алырым. Шушындый әйберләрдә әзне күп булып бара. Узак түгел, бер 2 ай булган инде. Менә аннан соң менә шулай килеп чыкты инде. Ул кызлар барса төшеп калдылар. Сайлаган кеше берәү була. Минем өчен ул диләре, ул минем хатынымда тормыш иптәше генә түгел. Ул минем өчен киңәшче дә, ярдәмче дә. Ул менә әни кебек тә ул миңа. Әле теге кемнәрдер әйтер, "Әл балакаем, әле 10 ел инде яшәмисез, инде әни кебек тисәләр." Менә миңа шулай ул белмим. Менә әни инде ул сүздә. Менә аның җылылыгы, ул менә аның ризыгында, аның төсендә, аның әзерләвендә, аның ярдәмендә барса да миңа шулай. Хатын-кыз җылылыкка төрер тирәлекне ират кайгырта. Рифат та күп гамәлләрен, хәләленең омтылышларын истә тотып башкара. Йортлары янәшәсендәге ял урыны мунча һәм репетициялар өчен махсус бию залын берләштерә. Диләре дә биюче булгач, анарга да менә рәхәт булды, монда менеп үзенә шунда шөгыльләнә, аякларын күтәрә, булай тәтегләй алды дип нәрсәләр бар бит инде аларның биючеләрнең, мин белмим. Шул үзенә алда сөенде, анарга да әйбәт булды инде. Менә исламда безнең битләре барабанда уен коралларында уйнагач, алда сырый әти давай миңа да монда студиягә дип барабанды алып бирде, мин дә уйный башлыйм ди. Улларына шул рәвешле нәрсә теле шуны алып бирә, бөтен шуклыкларын кичерә әти кеше дип уйлавыгыз бар. Юк, диләре әтиең нәрсә әйтер сүзен еш куллана. Рифат та
таләпчәнлекне йомшаклык белән аралаштыруны хуп күрә. Тәрбиянең нигезендә исә сүз башындагы туганлык җебе дигән аманат. Зариповлар гаиләсендә табын артында сөйләшү бөтенләй тыелган икән. Әмма безнең иҗат төркеме өчен берникадәр искәрмә ясарга булдылар. Менә бу кагыйдә сөйләшергә ярамый табын янында алдыңа гына карап утырырга дигән сүз каян килә икән. Ол безнең бойында арттырып теге урыс әйтмешли утрированный сүз инде бу. Ул бездән түгел, бу татарда хас бит инде ашаганда танышкана утырып ашарга кирәк дигән шулардан гына чыккан. Безнең әти дә һәр вакытта безгә әйтәдер. Сөйләш. Матур гына утырыгыз, тәртипле генә утырыгыз дип. Мен тәртипле гаиләбез. Һәрбер гаиләдә аннан соң менә яраклашу дигән әйбер дә була бит әле. Бер-береңә яраклашасың, кода-кодагыйларга яраклашасың. Менә бу нәрсә сездә бармы? Яраклашу бит әле ул тамашачыга яраклашу, җитәкчегә яраклашу, менә төрлесе бар. Миндә юк алай теге бай кеше күреп, җитәкче күреп, моның кырында булай булырга кирәк, моның бездә юк, безнең гомумән әтидә үк юган диебер. Безнең әнидә юган диебер. Безнең бабайда булмаган диеберләр, әбиләрдә булмаган. Biz киресе, наоборот, әгәр ошамый икән, ошамый дип әйтәбез. Гаиләдә җайламыйча гына булмый инде ул диләре. Җайлау синең скетчка торгандыр. Алар ягында бар. Җайлап, майлап бирәсең инде барыбер. Исламнан сорыйга әле. Бик тыйнак кына утыра. Ул безнең бишлегә генә укыйсың икән син, әйеме? Кем кырысырак, кем таләпчәнрәк, әтиме, әниме? Аңламыйм ул кырыс таләпчән дигән сүзне. Аңлады. Ул сезгә генә аңламаган булып рәвешәттер. Без әле генә сөйләштек 5 минут элек кенә, әйеме? Әйе. Кайсысы усалрак соң, әтиме, әниме? İkisi de. Гаилә дигәндә без гадәттә ир белән хатынны һәм аның балаларын гына күз алдына китерәбез бит инде. Бигрәк тә замана кешесе. Калса шулай дип күз алдына китерәдер, менә аралашканда шуны тыймыйм соңгы арада. Әмма сезнең гаиләдә андый әйбер юк икәненә мин инандым. Гаилә димәк ул әти-әни генә түгел, аның әти-әнисе, ике яктан кода-кодагыйлар, балалар, бер туганнар, бөтенесе бергә гаилә учагы. Миндә шундый хис булды бүген. Сезнең йортка кергәндә, аралаша башлаганда. Сезнеңчә гаилә учагы нәрсә икән ул? Гаилә учагы шул күбрәк аралашып яшәргә инде туганнар белән. Балалар да күреп үсәләр бит алар. Менә әтиләре бергә җыелышкач шул туганнар белән күрешәләр, бергә уйныйлар. Менә шушы әйберләр өзелмәсә, бер-беребезне саклап, яклап торсак, бөтен әти-әниләрендә, балаларда, оныкларында барыбызда гел бергә, без туганнардан башка читләргә бит инде бик һәр кешенең үз туганы бар дигән шикелле. Вот шул гаилә учагын шуларга күз алдыма китерәм. Аллаһка тапшырган, Аллаһ теләсә генә шулай булыр. Шунабыз. Диләре. Мен кушылам, шулай. Просто Шушы матур теләкләргә кушылып бездән холодильник. дус тату, матур гына яшәргә насыйп булсын. Монда инде сүзләр артык барыбер кайсы сүзне урап килсәк тә барыбер шунда барып тоташа. Гаилә учагы ул һәр гаиләнең үз учагы, һәр гаиләнең үз кануны, аның теге рәхәте дә, михнәте дә барыбер шул гаиләдә, шул учакта җылысы да, сүнсә дә барыбер үзеңә кабызып җибәрергә, үзеңә сакларга, үзеңә якларга, җилдә авылларга бирешмәскә, ул әпәттәки без әйтеп кенә бирешмәскә дип бездән генә тормый. Бөек көч Аллаһ Тәгаләдән тора. Аллаһ Тәгалә безнең гаиләгә шушындый җылылыкны, шушындый мөхитне биргән икән, шушындый әти-әниләр, шушындый балалар, шушындый оныклар. Ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге, шушы биргән бүләкне сакларга гына кирәк. Менә шушы гаиләдә бер-берләренә кунакка йөргәндә һәрберсенең йортына үзенә кайтып кергән кебек керү гадәте дә бар икән. Зариповларда бу. Шушы шаукымлы заманада бик күп гаиләдә бардыр дип уйламыйм мондый гадәтне. Әмма шушы мизгелләрдә безне караучы тамашачыларыбызның гомер дигән бишекләрдә тибелгәндә шушындый кануннарга буйсынып, шушындый кагыйдәләр белән яшәсәләр, дөнья
тынычрак та, иминрәк тә, матуррак та булыр иде миңа калса. Туганлык җебе ул күзгә күренми һәм нык була дип әйтәбез. Шушы җепләр нык булсын. Безнең киләсе очрашуларда күрешәчәк гаилә учакларында да. Ә сезгә безне кабул иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт, хөрмәтләп, зурлап килгәнегез өчен. Менә шушылай гаилә учагында гөрләп, төрләп, матур итеп яшәгәле Аллаһ Таала биргән гомерләрне. Амин, шулай булсын.